Главные новости республики на ТНВ. Без җиңмәдек бу сугышта, Җиңелмәдек тә кебек. Куелган хәрби бурыч. Без җиңмәдек бу сугышта, Җиңелмәдек тә кебек. Куелган хәрби бурычны Намус белән үтәдек. 18 яшь иде безгә, Ут эченә кергәндә, Тау-ташларда, комлы чүлдә. Ачлы-туклы йөргәндә. Сугыш инде күптән бетте. 30 еллап вакыт үтте. Күңелемдә генә тирән яра. Төшләремдә һаман, төшләремдә һаман, төшләремдә һаман сугыш бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар һәм студиябез кунаклары. Тапшыруыбызны юкка гына җыр белән башламадык. Әфганчы Ленар Кабиров сүзләре һәм Риваль Хисматуллин иҗат иткән җыр бу. Төшләремдә һаман сугыш бара. Бу җыр махсус иҗат ителде. Быел совет гаскәрләренең Әфганстаннан чыгарылуына 30 ел тула. Шул уңайдан Бездә бүген кунакта Саба һәм Теләче районыннан килгән әфганчылар, минем якташларым. Әйдәгез, аларны каршы алабыз. Егет майданда билгеле була дигән татар халык мәкале. Менә мин бүген башваткыч майданчыгында. Ике тапкыр батырлык өчен, сугыштагы казанышы өчен рәхмәтле әфган халкыннан медальләре иясе Халит Шәрипов. Батырның ярты һөнәре тәвәккәллек, дигән мәкальне бервакытта да исемнән чыгармады. Баш ваткыч тапшыруында да булышмый калмас. Кызыл Йолдыз ордены кавалеры, СССР Кораллы Көчләрендә Ватанга хезмәт иткән өчен ордены иясе Рәис Нуретдинов. Атның шәбе алга чыга, егетнең шәбе данга чыга, диләр. Башваткыч тапшыруына алга чыгып дан яуларга килдем. Сугыштагы казанышы өчен, СССРның дәүләт чиген саклауда аеруча тырышлык күрсәтүе, рәхмәтле әфган халкыннан медальләре иясе Фәнис Шәмсетдинов. Исәнмесез, егетләр, хуш киләсез тапшыруыбызга. Без сезнең белән бүген бергәләшеп сорауларга җаваплар табарга тиеш булабыз. Дөрес җавап биргән очракта ул бер балл үзенә эшли. Җанатарлар һәрвакыт ярдәмгә килә алам. Дөрес җавап биргән очракта ул бер балл эшли һәм ул баллны үзе җанаткан уенчыга бүләк итә ала. Бездән башваткыч тапшыруыннан Фатих Сибагатуллинның От Атиллы до президента дип исемләнгән менә шушындый бай эчтәлекле китапны ота алачак. Ә тапшыруыбыз ахырында безнең уенчыларыбызны Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләгән бүләкләр көтә. Ә менә тапшыру ахырында иң күп балл туплап, супер уенда да катнашып, әлеге уенны да җиңеп чыкса, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең төп бүләге автомобильгә ия булачак. Игътибар экранга. Өстән аска беренче сан дүрт хәрефтән торган сүз. Җир өстен чолгап алган иркен бушлык. Ул Рәис әфәнде. Һава. Һава, дөрес җавап. Һава. Һавада уздырдым 2004 сәгать гомеремне. Мин кечкенәдән хыяллана идем, дөрес әйткәндә. 5-6 яшьтән башлаган идем, һавага карап йөри башлаган идем. Бүтәннәр җиргә карап йөри, мин һаман нәрсәгәдер һавага самолетлар санап йөрдем. Безнең күрше нидә бар, ерак түгел бездән тора, авыл мулласы Хөсәен хәзрәт бар. Кызы эшли иде нефтяникларда. Ә эшли иде диспетчер булып. Җәй булганда вертолет белән, вертолетчик белән сөйләшеп, әтисен кереп ала иде. Нидән, авылдан. Авыл өстеннән әйләнә дә, әтисе болынга чаба, китә вертолетка дип. Без дә балачак артыннан чабабыз. Кунак булганнан соң, аны алып кайта иде авылга, Әмир авылы ул, Чирмешән районында. Менә кемнәр мине карап тора бүген, алар шаһитлар, менә олы яшьтәгеләр шаһитлар, алар беләләр Хөсәен бабай вертолет очып йөргән. Нинди дәрәҗәле мулла булган, ә? Бик бик дәрәҗәле мулла, бик белемле дә иде. Сезнең хыял шулай итеп үскәннән үсә барды һәм Аннан соң военкоматта комиссия уза башла, узабыз бит инде 9-10 классларда военный комиссар сорый инде, нинди теләгең бар, кая укырга барасыңмы, кая, мин әйтәм, минем очучы буласым килә. Алар сразу эләктереп алды инде, давай военныйга. Миңа аермасы юк инде, хоть гражданскийга, хоть военныйга, нәрсәгә булса да очарга дип. Миңа китереп бирделәр список, военный училищеның летный. Карадым да, Самар өлкәсендә Сызрань шәһәре бар, шунда. Икенчесе карыйм вертолет дигән. Әйтәм, Хөсәен бабай очканны неужели очып булмас икән үземчә уйлыйм. Әйе. Мулла бабай булдырып булыр дип, әйтәм, әйтәм, Сызраньга җибәрегез дип, шуннан җибәрделәр укырга. 4 ел укыдым да, лейтенант званиесе белән укып бетереп, аннары Белоруссиягә хезмәткә киттем. 2 ел хезмәт иткәч, мине командир экипажа итеп куйдылар инде, вертолет белән. Әйе. Шуннан уже 82 елны эләктем инде Афганистанга, безне бөтен полк белән җибәрделәр. Шунда. Егетләр, өчегезгә дә шундый сорау. Бу сугыш хакында бик күп төрле фикерләр яңгырый. Сездән дә яхшырак аңлатып бирүче кеше булмаячак. Чөнки сез анда катнашкан, сез аның эченнән күргән кешеләр. Бу нинди сугыш иде бу? Безгә бит инде солдатлар булгач приказ бирелгән, без Әйе. приказ үтәүчеләр. Монда политика,